Тапшыруның алдагы котлау сәламе Ульяновск шәһәренә оча. Бүген 24 февраль көнне үзенең матур туган көнен Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Ахметова Галия Алим кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән чын күңелдән аны әнисе Минзилә апа, Новоспасскидан сеңлесе Лилия тормыш иптәше Раил, уллары Рамиз, Риналь, кызлары Альбина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 7 салкын кыш аеның соңгы көннәрендә 1978 елны дөньяга аваз салды. Мәктәпне тәмамлап туган авылыннан Ульяновск шәһәренә күчеп китте. Тормыш иптәше Илдар белән матур гаилә корып, алар 4 бала тәрбияләп үстерделәр. Уллары Руслан, Радик, кызлары Гүзәл һәм Гөлнара аларның яшәү мәгънәләре. Бүген минем йөрәгем парябыз, алтындай кадерле кызыбыз, апабыз туган көнен билгеләп үтә. Ул безнең бик сабыр, тыйнак, кадерледән кадерле, туганлык хисен нык кадерләп яшәүче, ана хакын хаклаучы бала. Бүгенге көндә бездән еракларда яшәсә дә ул гел хәл белешеп, кунакка кайтып, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп тора. Алар тормыш иптәше белән икәү бергә бар авырлыклар аша узып, иңне-иңгә куеп яшиләр. Гомерегез сезнең тигез узсын. Безне сөендереп гел яшәгез. Якыныбыз, сиңа ихлас йөрәктән саулык исәнлек телибез. Балаларыңны үстереп, мәхәббәттә сөелеп яшә. Алда сине бер нинди дә кайгы-сагышлар көтмәсен. Киресенчә, һәрбер таңың бары бәхет, шатлыкка уралсын. Туган көнгә диеп әле бик күп җырлар язалар. Ел сайын бар кешеләр бәйрәм каршы алалар. Синең дә ул килеп җитте, күркәм туган көннәрең. Имин уссын, матур уссын алдагы гомерләрең. Ал таңнарың сызлы батсын, сандугачлар сайрасын, якын дуслар гомер буе гел янәшәңдә барсын. Авыр чакта онытма син без барлыгын кадерлем. Җаныбызны өзеп бирер хәзер сиңа кадерлем. Кызым тугач, истә бүгенгедәй нык шатландык гаиләдә. Бар чәчкәдән гүзәл иде, бар янтык тирә-юньдә. Үскән сайын ул үзенең күңеле белән яулады. Бу дөньяны матурлыгын балабыз бик тиз аңлады. Алда да син кадерлебез нурга күмелеп яшә. Сөйгән ирең, балаларың булсын һәр чак янәшә. Я бер Аллам, апабызны сакла бәла-хазадан. Сиңа бәхетләр сырыйбыз бары тик бер Алладан. Шатлыкларың артып торсын, иртә таңнан төнгәчә. Хыялларың ашсын иде, ни бары теләгәнчә. Хөрмәтле Галия Алимовна, матур туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül turmuşlarının ayaz kügen bәхетlerge kilerlettiresin. Seygen yarın balaların kirek sina dostlar tuganların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bäxetlerge kilerlettiresin.
Günler yemeli bir tabında, aşılar bigirek temeli. Her vakitte